Qonaqqa mınsa mınday yaşıldırış üstel durra. Hazır. Qo'y yürüyüş. Yaşlar. Qo'ya ketdi bizning ustal. Üstel Mına üstel. Sigirdiga Olmaz qo'ya. yana formalar izli. Yo'q, chunki singil üstelga sug'atsan. Formalar. Boshda isenlashirga kerak jamlar. Üretem. Sensiz. İsenmisiz selam. İsenmisiz. Yaşlarcha bo'lsin, ruh kerak. Salam! Oh, qara. Onda energiya bor ekan bit. Ha? Uyalib qolashir ekan ana ko'zan. Здравствуйте. Oy, sen misiniz? Yangi formalar degenden. O'shamisan? Ayye. Chunki teatr bit ul yangilik Ayye. izli. Binamizda yangi, zallarımızda yangi. Naq Ul shulay. sharq zali, mana bu sharq zali sahnasini o'xshatib qo'ydim men shu to'garak stalni. Aa, Narsa izlaysan, narsalar aytasan. bunda bir kofe jekmeymi? Kofe şu olarak. Kofe bilan olib Aman kelaylik. kufi kerak, kufi. Shay, tatar umr bo'yi shay, ulan tunatib ishgan. Nindi kufi. G'afu etdingiz. Sharq klubida qahva ichganlar. Nindi sharq. Sen ansida bit indi qo'ya ele bir g'asr ilkine 19-g'asr oxiri, 20-g'asr boshi yillari. Olmaz. Anda endi qahva kirgan bo'lgan. Yarar. Sen studiyani yo'qqa g'ana o'ziga ketmagansiz deymi? Dürüst, çünkü biz yangi formalar izlaymiz. Hem mana shu formalarga kelganda bizning bit ul mana turli formadagi Tataristonimizda da ko'pmi teatr bor ekan, siz bilasizmi? Yo'q, bilmaymiz ayda. Ayda Qozondan sana ko'rsat. Ayda Qozondan olaylik. Chunki narsa desakda to'g'ri endi shu bunda so'zlar ortiq. Qozon har vaqt Tatariston bilan birlikda o'sishda, qo'yag'ina borsaqda biz Qozonimizning bir rotnaga ketibizga, bir rotna ishida ko'z ochib yumoncha o'zgarganini ko'ramiz. Mana shu o'sish to'xtamasin edi, eng muhimi uning komilligi, shikli bo'lmasin edi. Ham Tataristonning boshqalasi Qozon bo'lganga ko'ra, Qozon shahridagi teatrlarni sanag'izan. Kamal teatri. Mana undan boshlandirsiz, aybat. Akiyat teatri. Qurshaq bor menda, aka. Qurshaq. Ket Qurshaq teatri. Akiyat Qurshaq teatri. Koreys teatri. Ha. Opera balet teatri. Kachal teatri. Театр юного зрителя. Ey, Yoshlar teatri. Rus so'zi. Rus so'zi. Так. Shulay особняк Демидовада borali bu ming Teatrni bo'laki. Созвездие yıldızlık teatri. Chinchurin teatri. Vo! Antisini aytmadikmi? Yo'q. Aytingiz. Chinchurin teatri. 11 bo'ldi. Ey. Har Sharq Tataristondan. zal bilan Sharq klubi bilan 12 bo'la. Mana men maxsus yozib keldim. Sharq klubi davlat teatri. Yo'qlamışa. 25 teatr borladim. 50 teatrlar ondan da ko'proq mana tinglagiz. Tatariston Respublikasındagi barliq teatrlar. Almat Tatar teatr drama teatri, Etneda Abdulla To'qay ismidagi drama teatri, Bugilma davlat teatri, Rus drama teatri Battalov ismidagi, Buada bizning davlat teatri, Yashil O'zanda muzikal teatri, Kachalov teatri, Yosh tomoshachilar teatri, Yosh tomoshachilarning Tatar teatri Karif ismidagi, Minjalada Umidboyev Tatar drama teatri, Yoshlar teatri Buloqda, Shollida Oyoz G'ilajov, tog'in Shollidagi Qurshaq teatri, Tuban Kamidagi Tufan Mingnurin ismidagi drama teatri. Yangi drama teatri Liberty, tog'in Rus drama teatri Мастеровые Shollida, Qozonda opera ham balet teatri, o'zimizning teatr Kamal teatri, Chinchurin teatri, Akiyat Qurshaq teatri, Созвездие yıldızlık, Yosh tomoshachilar teatri, hatto Nijnikamskiyda da bor. Qozonning Камера театра Сдвиг, shahar Живой город bor. Андай teatral площадкалар моң, особняк Демидова, Pishmoq, Угол deb aytalar. Mana shu yo'nalishda tog'in 3 площадка, 3-4 teatr ishli. Ijodiy birlashma Alif, Almatda Uram teatri, Jengil qanotlar. 25 ni sanadim. Hali men bilmaganlarda bit ko'p. Bu jamoat demak narsa turida сөйлеймін. Bu teatrning oltin g'asri var bu arada. Bu shundan da Tufan abi Mingulning aytgan so'zlari durustdir. Axir ikki tatar birga uchrashsa, uchinchisi qo'shilsa, mana endi bo'lsa o'zi bir teatr. Teatr bo'la. Ayda bizda teatr ochiqmisan? Ish ketmaydi. Kamal FM teatri. Bizning o'zimizning buni teatr. Mana nihoyat eslashir vaqt yetdi. Rahmatingiz. Kamal FM Fikr maydoni.
Безнең менә шул сүз башы озаккарак сузылды, чөнки без яңа формага нигезләнеп Татарстаныбыздагы барлык театрларны санап чыктык, чөнки быел безнең юбилей елы. 120 ел Камал театрына. Без моны һәр тапшыру сайын әйтергә тиеш. Һәр көн исебездә тотырга тиешбез. Һәм шул уңайдан бөтен театрларга да, Татарстаныбыздагы театрларга уңышлар телисебез килә. Чөнки әлеге сүз башында башлангычның чорында безнең Камал театры торган. Аның беренче труппасы исеме Сәйяр булса да, ул инде Камал театрына исеме алышса да, ул иң беренче менә бузваткыч ледокол шундый зур әйме. Үзе белән тартып баручы. Шуннан иде, шуның күләгәсендә, шуның йырган агымында үзебезнең әйдәлеп киң кылач җәйп эшләп киткән театрларда бик күп. Агачның ботаклары кебек бөтен дөньяга таралганбыз. Алма үсеп чыга да, орлыгы җиргә төшеп, тагы чәчелеп, яңа алма агачлары үсә. Ай, матур сөйлисез не. Ипигә ягып ашап буларга ди. Менә беләсеңме анда әйтемнәр? Сүзең бал кебек, менә ипигә ягып ашап булар иде бит. Матур иттереп. Ай. Ярамысын барладык. Безнең гадәттәге көн күрешләр инде ул без премьерларын сөйләшербез. Сез кем кайда Мин Катнаша, без Гадел белән Икәү. яңа Шүрәле дип аталган операда. Хәзер операдагы Опера. Җәмәгать, без аның көйләрен былай гына өйрәнә торган түгел ул. Шулаймы? Кем язган сиңа шул гаилек? Бахтияри дигән кеше, кем аның исемен Бәхтияри исемен беләсеңме ничек Ничек? мәгънәсе? Ничек? Бәхет ияр, Бәхтияри. Менә бит. Үзем уйлап таптым әле. Бит шаны утра. Бу теге ни кебек. Бәлки чынлап та А вы шулайдыр. слышали 8-ю симфонию Чайковского? Аны А ее просто нет, Я- да? Шуны татарчага тәрҗемә итеп сөйләп карады. Сез Чайковскийның 8-нче симфониясын ишеткәнегез бармы? Нәрсә дидең? Нәрсә дидең? 8-нче симфониясын ишеткәнегез бармы? Нәрсә соң ул? Чайковскийның. Кем соң ул? Нәрсә соң ул? Аны Аңладык. ашылар бишәле. Шәйме? Чайковский. Әйдәгез, туган көннәрне әйтеп китик. Рәхим. Әйдәйт. Безнең 27 январьның Эмиль Талиповның туган көне иде. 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 Аннан соң хәзер әйтәм, 30 гыйнвар, ягъни бүген яшь артистыбыз Айгөл Гырдисламованың туган көне. Илнур Закировны әйтергә антык. Үткән туган көннәре. Үткән туган Барлык көннәре. туган көннәргә багышлап. Гаделдән бер җыр әзерләп килгән дип беләм. Юк. Бәхетле бул, кайгы күрмә. Әйдәгез бергә. Сачларыга уралма. Туган көнең якты Ул тапшыруда юк иде булсын. ул. Араңгыда югалма. Булмагандыр. Булмады буга. Әллә йоклап утырды ул. Без һәрбер яңа туган көнгә бүтән төрле бер Яңа яңа җыр. җыр. Яңа җыр име? Син бу җырны беләсеңме? Теге мәңге яшь бул, картайма бердә. Бүген синең туган көнең. Гаделнең бер матур җыры бар. Шуны җырла әле. Соңгы арада җырлыйсың син аны. Сыга башлана мыга бетә. Әйе. Сыга башлана ничек? Сыга башлана мыга бетә. Ай, бызыклар. Син минем бер көйгә салып та, шырланмыйм тулган җырларым, рөхсәтсез җанымны иләгән, сагышка төренгән уйларым. Син минем иң ашык бәхетем, мәңгегә басылмас сагышым, тынмыйча йөрәгем түрендә яңгыр синең Илнур тавышың. Син Айгөл, минем. син минем йөгереп бар. Эмилли дә курсында алай булган. Мин буны хатын кызга багышлап Ярар. Үтердегез. Җәмәгать. Ярар. Булды бит инде, туган көннәрне Булды, әйттек. Гадел. Әйе. Син мин сиңа һәр ни бер җаза бирәм шул. Илнурның тавышы. Яратып бит инде по-братски әйттем я. Утырган килеш, әйдә разминка ясау төрләрен күрсәтегез. Әйдәгез әле.
Мына бу вибрацияны сизуң юкка гына түгел, чөнки бездә бию остасы Татарстанга иң беренче алтын бит бию юнәлешендә Татарстанга иң беренче алтын битлекне алып кайткан кунагыбыз һәм каршы алыйк. Нурбек Батулла! Ни өчен менә бу хәрәкәтләр белән сезнең менә башыгызны, тәнегезне ашавын аңлагансыздыр, чөнки бездә үзе хәрәкәт остасы бу юнәлештә Татарстанга беренче алтын битлек алып кайтучы Нурбек Батулла. Менә Нурбек дигән шундый гайм хәрәкәтләрен сиклә башлый. Нурбек, сәлам. Сәлам. Сөйләшкәндә дә хәрәкәтләрен сикләшәсез. Әйбәтме? Менә алай. Менә хәлләр ничек? Әйбәт. Бу безнең уртак эшебез, чөнки Нурбекнең бу юнәлеше белән без шулай ук бергә шөгыльләнеп, хыялланып башлаган әйбер. Гомумән, сез белсен өчен һәм безнең хөрмәтле тамашачылар белсен өчен Нурбекнең Камал театры белән тыгыз бәйләнеше бар, чөнки ул 2005 елда ук Кара Шикмән спектакленең Кардо балетына дип әйтергә кирәк. Ул вакытта син ничәнче курс? Икенчеме, өченчеме инде. Точно. Хореография көллиятендә, училищесында шул курста укыган чакта Кара Шикмәндә биеп, без Мәскәүләргә барып, мин сарык, ул биюче, мин сарык ролендә. Бу сарык дип әйтү, ул без әлбәттә шушы сәхифәдә шаяру, катыш, җитди темалар күтәрергә тырышабыз. Төрле фестивальләрдә катнашып, инде җиңү яулап, үзе беренче белемең? Хореография көллияте. Балет классы. Әйе. Аннан соң Аннан соң укып бетергән актерлык осталыгы инде. Юк, аннан соң без әйтергә кирәктер, опера балет театрында эшләүне. Театрында 3 сезон тулайым эшләдем. Ана тагы 2 сезон Питер белән Казан арасында йөреп эшләдем. Петербургта укыган вакытта. Әйе, башта бер җирдә укыдым, шуңа күрә анда рөхсәт итәләр иде китергә. Димәк, син көллияттән соң эшләгәннән соң, хәтта Петербургта бүтән һөнәргә укырга кергән идең. Актерлыкка. Әйе, балетмейстер булырга кергән идем. Һәм шуннан соң Шуннан соң инде аны анда ташлап, мәшһүр ЧУС мәктәбендә урнашкан театр нигезендә җитәкчеләр ЧУС каршында җыелган Фельштинский инде безнең җитәкчеләрнең берсе, ну, төп мастер Грачева Лариса Вячеславовна иде, мәрхүм, урыны җәннәттә булсын. Менә шундый состав укытты. Та актерлык осталыгын гаиләсе белән бит әле ул чыгып итеп төгәлләп кайтып бүгенге көндә менә нинди һөнәр иясе дип әйтеп буласың. Кем белгән инде, әйтеп булмый. Бүгенге көндә ирекле иҗатчы, аны фрилансер дип тә әйтеп була, тагын башка бик күп сүзләр, ләкин шәхсән үзем татар телендә аны ирекле иҗатчы дип әйтер идем. Менә безнең театрда озакламый шундый матур проект булачак дип ишеттем. Шуның турында да сөйләп китегез. Аның исеме Балбаллар дип атала. Әйе, менә алла берсә 5-6 февральдә Казан премьерасы булырга тиеш. Казан премьерасы дип әйтәм, чөнки аның Әлмәт премьерасы булды. Бу Әлмәттә узган безнең Аркадаш фестивале өчен куелган спектакльләрнең берсе. Без ул фестиваль өчен 4 спектакль куйдык. Без дип әйтүем инде Әлиф иҗат төркеме. Менә шуның берсе Балбаллар. Ул бию спектакле. Калган өчесе? Анда бар хоровая опера дип әйтик инде, Туфан Имаметдинов куйган, Бакый Урманчы шигырьләренә язылган хоровой картиналар. Эльмир Низамов язды һәм Миләүшә ханым Тәминдарова хоры башкарды, һәм опера балет театрыннан Вагнер Карвальо дигән Бразилиядан килгән солист иде. Тагы Марсель белән Маша Нуриевлар куйдылар Нәкыш дигән пластик спектакль, һәм Йолдыз Миңнуллина куйды Хәсән Туфанга багышланган Мин түгел дип атала. Аның юбилей елы иде узган ел. Бу Әлмәт нефть башкаласының театраль өслүпкә, юнәлешкә игътибары артуымы, яки сез үзегез менә шу шәһәргә шу чараларын, ягъни проектларын тәкъдим иттегезме? Аларның шундый теләге булган, заманча театр юнәлешен бераз үстереп карарга, тәҗрибә ясап карарга, һәм алар мөрәҗәгать иткәннәр Туфанга. Туфан белән инде аннан соң без бергәләп шундый фестиваль уйлап таптык. Дөресен әйткәндә, без 2 фестиваль ясадык. Беренчесе аның мартта булды узган елны. Анда безнең ГИТИСта теге целевой обучение буенча укый торган 4 студентыбыз дип әйтик инде, алар үзләренең беренче зур эшләрен Әлмәттә куеп карадылар.
Кемнеңдер беренче түгел инде әлбәттә, кемдер инде кайбер театрның баш режиссеры да булып эшли, укуына карамастан. Шуңа күрә шундый бер проект булды. Ул регионны өйрәнүгә багышланган иде. Әлмәтне, Лениногорск, Көньякны дип әйтик инде. Шул як төбәкләрне, Көньяк, шул як Көнчыгыш. шәһәр районнарына багышланган. Һәм балбаллар. Бу бит инде балбал ул сын, шулай бит? Бу димәк инде мәҗүсилеккә тоташа, димәк сын янында ниндер ул тәртипләр, гореф-гадәтләрне саклап, ә менә мәгънәсе. Без һәрбер үзенчә беләбез. Син менә шул теорик яктан мәгънәсен әйтеп, үзенең менә шул сынның барлыкка килүенә карашыңны җиткерсәң. Ну, мен анда күп төрле теориялар бар. Табышмага күп булганга җәлеп иттеме сине? Иң беренчедән аның тышкы кыяфәте миңа ошый. Икенчедән аның 1000 еллар аша безгә хәтле килеп җитүе бик кызык тоела инде. Менә ничек инде сәнгать әсәре анда нинди генә дәүләтләр булмаган бит инде алар тирәсендә. Булып юкка чыкканнар алышынып торган ситуацияларында вазгыять, политический сугышманда, кышмы, җәйме дигән кем әйтмешли. Шусы кызыксындыра. Һәм ул бит инде бөтен Евразия тирәсендә чәчелгән. Әлбәттә күп өлеш аларның хәзерге Казахстан, хәзерге Кытай, Монголия, Кыргызстан тирәсендә күп өлеш. Ләкин менә бездә дә Әлмәт якларында табылган да бар, һәм хәтта Европа якларында да. Имештер менә бабаларыбыз кемдер әйтә шикләрне шулай билгеләгәннәр. Димәк бу Азия Төрки юнәлешенә кагыла дигән сүз бит инде. Бу безнең төрки бабалар тарихына кагыла дип әйтәләр инде галимнәр. Һәм кайберләрендә анда безнең төрки руннар белән язылган мәгълүмат та бар. Мәсәлән, Күлтәгиннең тарихын без шул ташлардан укып беләбез. Без дип әйтүем инде галимнәр укып, башта немец галиме ачкан булган. Чөнки немецларның да руннары бар, гәрчә славяннарның да руннары бар. Төрле халыкның иң борынгы язмалары рун. Һәм ул да кызыклы аерым бер тема, ниндидер бер уртак чыганаклары булган кебек. Менә галимнәр шулай дип әйтәләр. Менә немец уйлаган аны аларның тарихына караган дип, ләкин алып кайткан ул руннарны укып караганнар, укый алмаганнар, бер тел аша да аны аша алмаганнар. Шунда бер ниндидер тюрколог әйткән, төрки телләр аша укуы җиңел дип укыганнар, һәм анда менә Күлтәгин язмалары дип атала инде ул. Күлтәгин дигән каганның шул беренче каганлыкка караган тарих язылып калган булган. Һәм миңа ошаган фараз ул менә бер бездә инде ырулар юкка чыккан бит инде татарда, менә күрше башкортларда сакланган, казакларда сакланган, күп төрки халыкта ул сакланган. Без күбрәк югалтканбыз. Менә ыру башында булган әрвахка атап куелган шундый сын булган ул. Мәрхүмгә инде. Һәм аның янында Димәк ул бит нидер зур көчкә ия бул, бүтән кешегә дә куеп битер булмыйдыр бит инде ташларны. Аны бит җитештерергә кирәк. Ул димәк ниндер көч, ниндер энергия символы, һәм шуңа инде ул ыруны биләп, бүтән ыру аңа табынырлык булгач бит инде. Шулайдыр. Һәм ул бит инде тәңрешелек заманы, әле исламга хәтле заман. Шуңа күрә анда теге өске дөнья, тәңре дөньясы, аскы дөнья, эрлек хан дөньясы һәм уртасында кеше. Анда менә исламнан аермалы буларак җәннәт тә, җәһәннәм дә юк. Анда барсы да бу дөньяда. Син яхшы әрвахлар белән дус булсаң, син үзеңә җәннәт корасың инде. Начары белән булсаң, логикага барсы да бу дөньяда. Шуңа күрә алар менә бабаларын онытмаска тырышканнар, безнең бабаларыбыз. Һәм шул сыннар янына килеп, һәм ул сыннар еш кына беренчедән кораллары бар. Икенчедән кулларында ниндидер җамаяк дибезме, кубокны татарча? Җамаяк тоткан булалар инде. Менә алар янына җыелып, ниндидер шундый мәҗлес корганнар, нәрсә эчкәннәр ул җамаяктан без хәзер фараз гына кыла алабыз, кымызманда, башка эчемлекләрме. Менә шулай әшегән балмы? Ягъни ниндидер теге үлем алар өчен хәзерге трагедия кебек булмаган. Ул хәтта ниндидер мәҗлес, бәйрәм, менә бабаңны искә алу, аның рухы шат булачак, аның рухы шат булса, ул синең руыңа, сиңа, синең гаиләңә ярдәм итәчәк дигән шундый гадәти әйбер инде. Үлемдән фаҗига ясап, кайгырып, дөньясын онытып, эшен ташлап, бер карасаң шул бит инде. Ул бүтән нәрсә белән эш хәрәкәт итә. Син аны эшләмәсәң ул булмый, булмаса дөнья бармый, дөнья юк дигән сүз. Хатын-кыз сурәте төшерелгән балбаллар да бар. Алар бөтенсе дә ир рәвешендә түгел, хатын-кызлар да бар. Сезнең команда эшләгән менә шу спектакльдә нинди балбал үзәктә?
Бірнеше малар. Ну анда иң төп зур балбал. Сені ғишығың оятқан. Мен бірсіне ғашық болдым дейсің бит. Менә шул җәмгыять тоткан бер ират аның кылышы да бар инде. Әйбәт. Шулай бер ират сурәте. Тагы ике кичкенә балбалыбыз бар. Ну төпе шул зур, ул Ике кішкенесі хатын қыздыр енді. Ансы айту кыен аларның теге. Бюсты юк теге. Яки бәлки киселгән, яки ашалган, ватылган. Кем белә, бәлки аны шулай ясаганнармы, яки шулай килеп җиткәнме? Кичкенә килешүк табылгандар, әйме? Аларның төрлесе булган, әйе. Менә мәсәлән, Әлмәт якларында табылган 1 метр 20 сантиметрлык, бар 3 метрлыкларда. Менә безнең спектакльдә берсе шундый 3 метрлы. Ул кешедән 2 тапкыр озынрак булып күренә һәм кеше аның янында вак кына бер җан иясе булып күренә һәм миңа бу масштаб белән эшләү кызык тоела. Теге барыбер ничектер бабалар, безнең тарих, шанлы тарих һәм без аның каршында кичкенә генә вак кешеләрдер кебек. Шундый мәгънәдә бар инде, әлбәттә. Һәм ниндидер энергия табу теләге бар инде бу спектакльдә. Энергия табу, йокыдан уяну, ничектер саташудан уянып, аяк, аң белән эш итү теләге дип әйтик инде. Шәп. Безнең бит Син мәрткә киттең ахры. Мин бөтенләй. Балга әверелде. Безнең эрегә кадәрге балбалардан башлап, ислам дине кергәнчә 9-нчы гасырга хәл булган балбаллар белән кызыксынып Шулай булды, киттең. әйе. Теге безнең укыганда бөтенебезгә өйрәткән петелька, крючочек, гади уен. Тәкъдим итәбез. Әйе, юк, бар менә шундый кыска җаваплар. Рәхим ит, Гадил. Киттек. Һәр яңа эшкә алынганда нинди сорау биреп башлыйсыз? Ник кирәк инде бу миңа? Уңыш артыннан куу дигән әйбер бармы сезнең? Әйтү кыен, чөнки һәр алдалый башлыйм, юк дисәм, бардыр дип әйтәм шуңа күрә. Әйбәт. Кумирларыгыз бармы, яки сезгә илһам бирүче шәхесләр? Алар бик күп, хәтта менә Камал театрында да андый күп шәхесләр. Үзегезнең эшегезгә ничек актерларны, биючеләрне сайлыйсыз? Миңа кызык шәхес менә теге, ничек әйтергә, нормаль булмаган шундый шәхесләр. Сәхнә пространство ничек сайлыйсыз? Ничектер менә Кайда бирелә шунда? Күңелдә тойган инде. Ну, гадәттә шуңа төртелеп кала я. Тамашачыдан кире элемтәне алу сезнең өчен мөһимме? Мөһим, әйе. Миңа кызык тамашачы нәрсә күргән икән, аның башында нәрсәләр бар икән. Башта хәрәкәт, аннан соң музыка, яки башта музыка, аннан соң хәрәкәт? Соңгы арада башта хәрәкәт, аннан соң музыка. Ислам Валиевка рәхмәт. Яраткан 3 хореограф. Яраткан 3 хореограф. Иң беренче башыма килде Хофиз Шехтер дигән, хәзер иң атаклыларның берсе, ләкин атаклы булганга күрә яратмыйм. Без аның белән очрашырга туры килде, насыйп булды. 2021 елда ул килгән иде Калуга шәһәренә, шунда 2 көн ярым ул безгә мастер-класслар уздырды. Һәм кеше белән аралашканнан соң мин аның тырышлыгына мөкиббән киттем. Шуңа күрә Хофиз Шехтер, Пина Бауш булсын. Һәм Ллойд Ньюсон дигән хореограф, аның Deviate дигән бер төркеме бар иде элек, карантиннан соң алар инде ябылды. Сез монда килгәч, сорамыйча булмый, Камал театрында иң яраткан спектакльгез нинди? Кара шикмән. Кара шикмән. Фәрин, рәхмәт. Бу блиц сорау әңгәмәдән 2 сорау туды үземдә. Беренчесе аның менә тамашачының кай тавазы, аның фикере, аның белән спектакльдән соң аралашу чарадан соң, ягъни без инде сез аны яратасыз перформанс дип әйтергә мөһим дидек. Бу балбалар инде әлмәт тамашачысы күргән спектакль һәм менә аларның фикере. Менә бик кызык булды. Шәһәр өчен гомумән яңа юнәлеш. Менә бик кызык булды. Теге соңгы арада миңа аралашулар ничектер туйдырга башлаган, кеше гел бер төрлерәк әйбер сөйлидер. Менә балбаллардан соң тамашачы беренчедән бик озак аралашып утырды. Бик озак үзенең фикерләре белән уртаклашты, сораулар бирделәр. Һәм анда фикерләр шул хәтле полярный, төрле иде. Кемдер бу спектакльдә ниндидер
авторитар режим күргән. Кемдер бу спектакльдә ниндидер психоделик халәтләр күргән бер ханым әйтә, сез бит анда мәк шәшәге җырын куллангансыз ди. Ә без кулланмадык. Мәк ашаганнар. Әйе, андый җыр юк безнең. Менә кеше карый һәм нәрсә телиме инде, яки аның күңелендә нәрсә бар, ул шуны күрә, хәтта шуны ишетә. Ул менә шынлап теге иманы камил иде, без мәк шәшәге җырын кулланганыбыз. Мәтәм ислам, хәтта исламнан да борылып сордым, ислам сен кулландыңмы ул җырны? Юк ди. Бәлки ул кеше үзе булай торган. Шундый төрле фикерләр булды һәм тамашачы таралырга ашыкмаган иде. Бу спектакль бер караганда кеше үзе нинди режимда яши, шундый әйберләрне менә тышка чыгара аша дигән сүз булып чыга инде, яме бер фикре. Һәм икенче сорау ул кагыла иде. Әлбәттә бу син яратмаган сорау булырга тиеш. Син менә хореографлар санагында ниһаять син Рудольф Нуриевны җирләдеңмени? Бу синең тормышыңда бик зур киеренкелек тудырган, ягъни конфликт дип атала, конфликт тудырган шәхес һәм сине шуның белән чагыштыру, ул синең тормышыңны хәтта кумашау иткән, рәхәт ягында биргән шыр иде. Менә шул турыда да бер-ике сүз. Ну, беренчедән, Рудольф Нуриев ул әлбәттә мәшһүр һәм атаклы һәм шыннап та бик сәләтле кеше. Ләкин барыбер ул беренче чиратта биюче, хореограф түгел. Шуңа күрә мин аны атамаган. Аны шул юнәлештә. Икенче яктан, шыннап та мин аның ничектер йогынтысыннан арындым. Минем Нуриев дигән спектакль ярдәмендә. Гомумән мин спектакльләр ярдәмендә нәрсәдәндер арынам. Бәлки менә теге бабалар белән артык элемтәдән арынамдыр, балалардан. 5-6 февраль дидек. Кабатласак артык булмый бер качанда. Һәм 8-9 март, Алла бирса. Бу чиракта команданы санап үтәргә кирәк дип уйлыйм, чөнки әлбәттә сәхнәгә чыккан артистлар гына күренә дип уйлау команда ул дөрес түгел, чөнки сәхнә артында да бик күп кеше хезмәт куя, тырышлык бирә спектакль сәхнәгә күтәрелсен өчен, һәм аларын да санау дөрес булыр. Мин беренче чиратта әйтәсем килә инде минем аркадашымны Ислам Валиевны. Ул бу юлы да музыка өчен җаваплы дип әйтик. Музыка һәм музыка гына түгел, монда шундый саунд дизайн да бик күп. Аннан соң безнең бик күркәм яктылык ут куючы Эмиль Авраменко. Ул үзе Казан җегете, ләкин һәр Самарада яши. Махсус бу спектакль өчен киләчәк. Сыннарны ясады Әлфис Сабиров, бик кызык сынчы. Һәм мин аңа бик нык теләктәшлек белдерәм, чөнки бездә сынчылар күп түгел. Бармак белән генә санарлык. Менә ниһаять Алланың рәхмәте, Пермь өлкәсеннән ул үзе, Пермь якларыннан, шул якларда татар. Әлфис аның сыннары бик Пермь барда татарлар гомумән алар менә соклануга һәм шаккат туры уята торган татар. Алардагы ул тел саклау гына дисеңме? Һәм башка һәрбер юнәлештә алар менә җаннарын биреп эшли торган милләттәшләрбез. Әйе, аларда менә шул тәңгәрчелектә күбрәк сакланган кебек, менә шул теге борынгы юлларда күбрәк аның белән сөйләшү кызык. Аның мәсәлән бабасының исеме Акбүре булган. Бабасының исеме Акбүре булган. Ну, шундый кызык юлларны сөйли инде ул. Мәсәлән, аларда миңа бик кызык тоелды. Бура корганда һәрбер бөяш ди ул, пышмагы дип аңладым мин. Һәрбер пышмагына ул бөяш дигән сүз. Шул һәрбер пышмагы астына Күмәләр. Шулмы? Аю тәпиеме? Аю тәпие күмәләр икән. Менә анда гомумән аю, аларда аю тотемный хайван аю аларда. Аның аю бала дигән әсәре дә бар, бик кызык. Менә шулай итеп сыннарны Әлфис Сабиров ясады, костюмнарны Алиса Гулканян безнең өчен ясады. Тагы кемне? Продюсер Алена Батулла. Продюсерсыз мөмкин түгел. Аны беләсездер инде, Хатының. Шикерткә тавышы өстәрсез. Юк, хатыны дигән яратмаса, Нурмәккә 2 малай бүләк итүче туташ. Ханым. Ханым, әйе. Тагы кем? Ну, Әлиф иҗат төркеме инде һәм Татнефтька рәхмәт әйтергә кирәктер, чөнки аларның инициативасы булмаса, аларның ярдәме булмаса, бәлки Татнефтька кирәк. Татарстанда гомумән Татнефтька рәхмәт итүче ярамый. Әйе, тагы кем төшеп калды минем башымнан? 7 биючебез бар инде. Аларның 6-сы Казанда яши, берсе Шиләбедән килә.
Subhanallah. Иң мөһиме сез 5-се 6-сы февраль көн айында һәм март айында килеп күрергә онытмагыз, хөрмәтле тамашачылар. Әлбәттә, син килгәч инде синнән шул уктагы бер кызык көтәбез без һәм кызык ясыйсы килә. Чөнки шул кызыкка ул теге мәзәк түгел, шуннан да кызыктыра торган әйбер сүз. Кызыктыра торганнан чыккан аның кызыгы. Менә утырган килешкән нинди бер хәрәкәт уянырга, чөнки күп утырып эшләүчеләр карый дип уйлыйм безне. Сіз бик уянғансыз, мен өзіме уянырға керек. Мәйдә үзем уятам. Қалтыранулар, ғұмумен улай бәт, ул лимфодренаж не деп атала күнігу. Біздің бетінде... Қалтыранығыз жәмәғат, файдасы көп. Сөз оңайынан лимфаны сүл деп ойлым, дұрыс мекен? Сүл. Сүл дренажы. Бүтін жерім қалтырай. Қалтырап, ондан соң біздің тәнімізде сүл ери башлай. Йөрәк тибеше бірәз күтәрелә. Бұлай күндешірге де бұлай екен, Көндәшләр сез менә эшли торыгыз, ә мин сезне афиш белән таныштырам. Зур залда 30-нчы гыйнвар санаулы кичләр, 31-нчы гыйнвар аналар улларын көтәләр. 1 февраль сүнгән йолдызлар, Шәрык залында 30-нчы гыйнвар яктылык моңы. Концерты Универсаль залда 31-нчы гыйнвар җәйнең бер төнендә, җәйнең бер көнендә икән. Төнендә дә. Яңа версия. Олалар үшін. Һәм 1 февраль театр Җиһан. Килегез. Шулай ук камера залында һәр атна безнең кинопоказларда уза. Бу атнада Әпипә һәм Сөмбел фильмнарын карарга чакырабыз. Балларны карарга килергә онытмагыз. Баллар түгел, баллар. Балларын мәкшәшәкләр җырланган. Килегез сыңларыз, янда бардыр мәкшәшәк. Без хәзер сау булашабыз. Һәм безнең гадәттәге традицион. Әйдә. Камал. Фикер мәйданы. Сау булыгыз.